Хөрмәтле коллегалар, Кәрим Тинчурин театрының Идегәй дастаны премьерасына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Хәкимҗанов Ленар Сәетҗан улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, Мөсәгыйтов Фәнис Наил улы, Кәрим Тинчурин исемендәге театр директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Имамутдинов Туфан Риф улы, Кәрим Тинчурин театрының баш режиссеры һәм Фәрхәд Бәхтияри, ул онлайн форматта кушылырга тиеш, композитор, Чайковский исемендәге Мәскәү дәүләт консерваториясе аспиранты. Спикерларга сүз биргәнче, иң башта видео карап узыйк. Җир китәр дә, ни калыр? Җиреннән тайган ил калыр. Ил китәр дә, ни калыр? Ил китәр дә, йорт калыр. Йорт китәр дә, сөт калыр. Ак күкрәктән сөт имгән, сүзе татлы тел калыр. Ленар әфәнде, кыскача гына, иң беренче булып сүз сезгә. Хәерле көннәр, исәнмесез, кыскача гына. Әйтсәк инде, безнең бүген җыелу сәбәбе шул, яңа спектаклебезне тәкъдим итәбез. Кәрим Тинчурин исемендәге театр сәхнәсендә безнең ниһаять күп кенә еллардан соң Идегәй дастаны буенча спектакль дөнья күрә. Бу безнең ислам динен кабул итүгә 1100 ел бәйрәм итүе уңаеннан каралган чара ие. Без аны дөньяга, тамашачыга тәкъдим итәбез. Режиссер Туфан Мундинов бу спектакль турында үзе тагын сөйләп китер, җентекләп. Безнең өчен бу бик зур вакыйга. Белгәнегезчә, безнең Идегәй дастаны ул безнең тарихыбыз, ул безнең гәүһәребез. Аны театр аша, сәхнә аша яшьләребезгә тәкъдим итү, халкыбызны тагын яңадан безнең дастаннарга игътибарын юнәлтү бик мөһим, бик кирәкле эш дип саныйбыз. Шуңа күрә менә хөкүмәтебез, президентыбыз ярдәме белән бу спектакль дөнья күрә. Шуңа күрә 26 гыйнварда барыгызны да чакырып калабыз яңа премьерага. Мин инде сүзне бирәсем килә менә театрыбыз әһелләренә, алар җентекләп бу спектакль өстендә эшләүләрен, аның эчтәлеген тагын бер ассызыклап китәрләр. Фәнис әфәнде, сүз сезгә. Идегәй дастаны чыннан да бик көтеп алынган вакыйга. Без әле менә Туфан Рифович белән теге Болгар дәүләтенең ислам кабул итүенә 1100 ел була дигән елны, 2021 елны аның белән сөйләшкәннән соң монда конкурс игълан ителде бит инде. Нинди әсәрне бирергә дигән сүздә Туфан Рифович бернинди теге икеләнүчес, икеләнүсез әйтеп куйды. Менә теленнән теге төште дип әйтергә була. Иң беренче сразу әйтте ул, Идегәй ди. Чөнки аның күңелендә йөргәндер инде. Һәм икенче яктан бу Идегәй дастаны ул чыннан да халыктан чыккан. Чыннан да ул халыкның, татар халкының шундый характерын күрсәтә торган, тугрылыгын күрсәтә торган, аның ничек итеп ярата белгәнен, үзенең ватанын яратканын, менә бөтен шушы сыйфатларда кертелгән шушы Идегәй дастаны. Нәкый Исәнбәт инде аны җентекләп, бөртекләп җыйган инде. Һәм Нәкый Исәнбәт аны җыеп, җыеп, беренче итеп бастыра, бастыра һәм башка телләргә дә, үзебезнең татар телендә дә халыкка җиткезелә шушы әсәр. Ул аның өчен инде кыенлыклар да күрә, югарылыкка да менә дип әйтик. Кайберәүләр әйтәләр, ну, теле бик аңлаешсыз дигән булып. Ләкин мин әйтмәс идем алай дип. Менә минем өчен аның теле теге беренче карашка гына аңлаешсызрак шикелле, ләкин ул сөйләмнәре иске телдә сөйләнгән сүзләр бар, кайбер сүзләр, ләкин алар барысы да аңлаешлы. Барысы да аңлаешлы. Яшьләребезгә дә гыйбрәт булыр. Алар аның белән танышырга тиеш. Һәм безнең олы буын кешеләре, алар инде үзләре исләренә төшерерләр. Гомумән, бик зур вакыйга. Бик зур вакыйга көтелә 26-27 гыйнвар көннәрендә 18 сәгать 30 минутта без сезне көтәбез. Рәхмәт, Туфан, сүз сезгә. Чыннан да бик авыр әсәр. Әзерлек эшләре ничек барды һәм Иң беренчедән инде теге Идегәйнең кайбер вариантлары бар, аның вариантлары күп. Нәкый Сәмбәт үзе дә бер вариантны гына кулланмады, төрле җирдән алган вариантларны кулланып инде бер зур шундый әсәр туплады, чыгарды. Менә иң башыннан инде укып чыккач инде Идегәйне, Идегәй образы ул татар халкына гына хас персонаж түгел, Урта Азиядә яшәүче халыкларга да ул бик якын. Аларның, мәсәлән, Казахстанда аларның Идегәй фестивале дә бар. Алар әнә менә мин сораган идем анда танышлардан. Шундый зур альбом, CD диск 9 сәгатьлек чыгарганнар алар Идегәй буенча инде. Анда төрле-төрле вариантлар кулланган. Менә алар аны да алдык инде, карадык, ничек алар аны башкаралар, анда нинди сюжетлар бар. Шуңа күрә ул менә Урта Азиядә яшәүче халыклар, алар ничек эшлиләр? Менә ул милли мәдәниятне алар башлыйлар дастаннардан. Безгә дә шул дастаннардан башларга кирәк дип уйлыйм мәктәпләрдә. Чөнки без менә карасак инде татар әдәбияты Тукай өйрәнүе Тукайдан башлана. Әмма дастаннар безнең алар теге бик алар безнең бар, аларны өйрәнергә кирәк, чөнки аларның сюжетлары, аларның шигъри юллары, поэзиясе, ул шул безнең бөек шагыйрьләргә дә безнең бөек шагыйрьләр дә Идегәйгә, дастаннарга карап үз шигырьләрен дә язды. Шуңа күрә менә монда төрле-төрле катламнар бар. Теге сюжет та бар, теге бик хәзерге вакытта әйтәләр инде теге экшен. Менә шуңа күрә яшьләргә дә ул кызык булачак дип уйлыйм. Шуңа күрә монда эш монда күп барды. Әдәби әдәбият буенча инде һәм иң төп инде проблема ничек инде без аны бу тамашаны инде татарлашырга, безнең якка якынрак булыр өчен инде нәрсә эшләргә кирәк уйлаган идек. Һәм бер ягын уйлап таптык без, анда ниндидер бер образ тудырырга тиеш идек. Һәм бу шул образ килде Сабантуй. Сабантуйда анда теге уен шикелле Шахтимирдә, Туктамышта, вот ул менә илләр, халыклар уен шикелле карыйлар. Теге талашалар бер төкле аяк өчен, бер кош өчен, менә зур орыш китә инде. Шуңа күрә без менә бу Сабантуй образын алдык, анда бүрәнәдән бару инде бар, безнең атлар чабышы, көрәш, көрәш инде кульминация, анда сөлгеләр җыю да образлары бар инде. Әмма ул образлар турыдан туры түгел, ул менә ул үз, ул үзләре алар менә органично туды безнең алар. Шуңа күрә без шул Сабантуй образында Идегәйдә кулланабыз. Бик зур рәхмәт, һәм әгәр дә Фәрхат безгә кушылган булса, Фәрхәт, хәерле көннәр, исәнмесез? Көннәр. Ниһаять, мин кушыла алдым, бераз проблемнар булса да. Менә Идегәй турында күп кенә әйтелде, мин алайса инде музыкасы турында әйтәчәкмен. Безнең монда беренчедән музыканың милли булуы, икенчедән музыканың заманча булуы шарт иде. Һәм әлбәттә моны аңлау ягыннан төрле вариантлар мөмкиндер, әмма без шундыен сайладык. Мәсәлән, казакларныкы ул күбрәк аутентик, димәк, анда думбра гына һәм башкаручылар. Безнең инде икенче максат бар иде, шуңа күрә без шундый музыка яздык. Болай Идегәйне төрлесен карадык, һәм Идегәй, минемчә, ул ритмик яктан бик кызык. Менә аны эшкәртсәләр дә, без, димәк, аның төп яши биргән версиясын бәлки таныш та түгелдер, без аны инде хәзер кемнеңдер эшкәртүендә өйрәнәбез. Димәк, менә Исәнбәтнең эшен күп тапкыр телебезгә алдык. Мин үзем Нигъмәт Хәкимныкын да караган идем, бераз караштырган идем. Нәкъ ритмик яктан ничегрәк булсын дип. Һәм бу дөрестән дә инде бала чактан ук күп безгә мәгълүм бер каһарман, һәм аны бала чакта бәлки беренче дә аңлап җиткермәсә дә, Идегәй сүзе инде күңелгә ята шуннан ук. Һәм менә ниһаять хәзер без шушы спектакльгә керештек, төрле музыканы кулланырга тырыштык, димәк, бәлки кайдадыр ул ханнарның хәрби оркестрына ошатып ясатып карадык, кайсыдыр урында озын көйләрне эшләтеп карадык, кайдадыр мәҗетләргә якынлаштырып. Менә шундый музыка язылды, димәк. Шуның белән танышырсыз премьерага килсәгез. Менә шуның белән тәмамлыйм. Башка кешегә сүзне бирәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле коллегалар, сораулар булса, рәхим итеп. Бөтен кеше Рузилә Мөхәммәтовага карый. Рузилә Мөхәммәтова. Бөтен монда артистлар бер генә составмы, әллә ике составта бармы? Һәм бу спектакльнең монсы Фәнис Наилевичка перспективасын ничек күрәсез? Аны кайлардадыр күрсәтергә мөмкинме? Менә шушы үз площадкасыннан тыш. Анда состав бер генә, чөнки безнең ир кешеләр безнең театрда бар, әмма ул хәтле күп түгел. Шуңа күрә теге ике состав эшләсәк, безнең шул хәтле актерлар юк. Шуңа күрә без берешәр кеше эшлибез инде. Кайларда күрсәтәсез дигәннән, һәр спектакльнең төрле жанрда, дөресен әйткәндә, бездә спектакльләр комедиясе дә бар, булган хәле дә бар, драмасы да бар, мелодрамасы да бар, сатирик комедияләр. Төрле һәм һәрберсенең аның үз тамашачысы бар. Менә бу Идегәй әсәренә килгәндә, уйлап торабыз, инде безнең сөйләшүләр күптән бара. Мәгариф министрлыгы белән, мәктәпләр белән, студентлар белән. Шуңа күрә бу Идегәй әсәрен күрергә тиеш. Мәктәп укучылары да, студентлар да, үзебездә булганына инде төрле катлам кешеләре килер дип көтелә. Чөнки нәрсәгә дип әйткәндә, чөнки бу әсәр бөтен катлам кешеләренә дә кагыла торган. Һәм хәзерге заманны да шушы әсәр аша күрә алырга мөмкин. Бик актуаль әсәр. Шуңа күрә менә без аны теге декорациялары туры җайлап туры китерә алган җиргә генә алып бара алабыз. Шуңа күрә без инде күбрәк үзебезгә китереп каратырга тырышырбыз. Сөембикә журналы. Костюмнар буенча соравым, монда бит инде костюмнар зур роль уйный, атрибутика, аны ничек ясалды? Һәм икенчесе, менә сез әйттегез, экшен була, яшьләргә күбрәк юнәлдергән булачак дип әйттегез. Но без аны мәктәптә дә укыдык, һәм ул безнең өчен, авыл балалары өчен татарчаны камил белгән. Теле бик авыр дип истә калган. Менә ул әзрәк йомшарттыгызмы телен хәзерге яшьләргә, яшүсмерләргә аңлашырлык итеп? Рәхмәт. Экшен дип әйтеп, теге әсәрне укыгач инде анда күреп була анда, чөнки анда берничә тапкыр анда сугышалар алар, зур орыш чыга инде, зур сугышлар чыга. Шуңа күрә теге ничектер анда зур зур ниндидер кешеләр бар, 6 метрлы, мәсәлән, башлар сөйлиләр, теге бик теге «Властелин колец»ка ошатсак та була аны, шуңа күрә теге ул, әмма ул безнеке, татарныкы. Аны әйе, без аны әз генә йомшарттык, үзебез генә түгел, без галимнәрне чакырттык, берничә тапкыр без аларның белән очраштык, алар лекцияләрне сөйләделәр һәм без аларга укыдык. Һәм кайбер аңлашып бетерелмәгән сүзләрне без ниндидер аның аналогларын табарга тырышкан идек һәм без үзебез генә аны эшләмәдек. Шуңа күрә без шул яктан да эш алып барган идек. Туфан, галимнәр дидегез, кайсы галимнәр иде? Галимҗан абый, фамилияләрен Гыйльманов, әйе, аннары Дамир абый Исхаков, әйе. Шуңа күрә аларның белән очраштык, кайберләр белән берничә тапкыр инде. Менә һәм берничә тренинг да үткәргән идек без, чакырган идек кешеләрне, кем менә кылычлар белән, мәсәлән, ничек дөрес алын тотарга, ничек аның белән эшләргә. Шуңа күрә аларның белән дә берничә тренинг уздырдык без. Аннан соң теле авыр дигәннән, беләсезме, укыган вакытта ул бер төрле укыла. Ләкин сәхнәдә сюжет белән барган вакытта, шул ук вакытта киемнәр, шул ук вакытта ниндидер сюжет бара һәм шул ук вакытта артистларның уйнавы белән тел бергә бәйләнеп, җиңелрәк кабул ителә. Менә мин шуны сиздем, без бит инде теге репетиция барышын карап-карап торабыз. Шул вакытта да сизелә ул, теге башта менә авыр шикелле, кәгазьгә алып укысаң, авыр шикеллерәк. Ләкин сюжет белән барган вакытта ул җиңел бирелә. Монда шул ягында өстәп әйтеп буладыр, сүз турында, сүзләр турында. Бер шундый бу Идегәйнең йолдызы, ул бишек җыры безнең булып чыкты һәм без монда кулланганы ул ничектер бишек җыры һәм дастани телнең лидер уртасы. Һәм менә моны карарсыз димәк, һәм ул бер яктан аңлаешлы да, икенче яктан гади бишек җыры түгел дә. Менә шулай. Бик зур рәхмәт, Бәхтияр, тагын сораулар. Әйе, костюмнар, менә без тарихи костюмнар ясарга мөмкин, әмма без теге әз генә стилизацияне эшләдек. Аны инде бу якка әз генә тарттык. Театраль якка, тарих ягына түгел, театраль костюмнар ясадык. Менә менә ул безнеңчә әз генә теге кызыграк булырга тиеш. Һәм әмма тарихны да онытмадык. Шуңа күрә алар теге хәзерге заман костюмнарыннан чыкмыйлар инде. Менә ниндидер уртасын табарга тырышкан идек. Бик күп сугыш кораллары, җәяләр, уклар, уклар атыла торган уклар, чын җәяләр, аннан соң кылычлар бик күп, төрле төрле-төрле кылычлар дип әйтик инде. Ну, килгәч күрерсез, дөресен әйткәндә, теге үзең үз күзләрең белән күрергә кирәк. Сорау Туфанга. Илнурны ни өчен куйдыгыз? Типаж, йөзе шул нигә ошаттыгызмы аның? Идегәй итеп күз алдына китердегезме? Әллә ниндидер башка сыйфатлар да бар иде. Һәм аның рус телле булуы куркыныч тудырмадымы башта? Икенче сорау Фәнис Наилевичка сразу биреп куям. Сезгә министрлык биргән акча җиттеме менә шушы тарихи костюмнарга, менә шушы укларга, кылычларга? Барып сорадыгызмы Ленар Сәетҗановичтан? Илнурны мин күптән инде беләм. Без аның белән күп эшләдек. Ул үзе аның эчке дөньясы шундый, теге ул бер яктан йомшак та, икенче яктан каты да булырга мөмкин. Идегәй ул шундый образ, минемчә. Икенчедән, ул теге тән белән үзе бик яхшы куллана, үз үзен, үз тәне белән ул тоя үз тәнен әйбәт. Теге сугышчы үз тәнен тоймаса, ул сугышчы түгел. Шуңа күрә менә ул балачактан инде шул физик яктан теге төрле секцияләргә йөргән иде. Шуңа күрә нәрсә ул тән, нәрсә ул кылыч, нәрсә ул кораллар, ул аны белә. Шуңа күрә теге Идегәй кылычны дөрес тотмаса, ул Идегәй түгел инде. Шуңа күрә аны өйрәтеп тә булмый бер-ике ай эчендә. Шуңа күрә ул теге эчке дөньясы да, тышкы дөньясы да ул туры Идегәйгә килә дип уйлаган идем. Беренчедән, икенчедән, Идегәй, менә тарихчылар безгә сөйләде, ул үзе бу яклардан түгел, ул теге Урта Азиядән килгән кешеләрдән инде, шуңа күрә аның теле дә безгә охшамаган, ул теге әз генә икенче төрлечә сөйләшә, аның әтисе дә икенче җирдән инде, шуңа күрә ул чит кеше. Аны Туктамыш та чит кеше дип күрә, аны Еникә дә чит кеше дип күрә, Шахтимер дә инде әйтә, кем син, углан, теге ул читтән килгән. Теге икенче әйткән, икенче яктан әйткәндә, Тартар, Тартариядан килгән кеше инде, ниндидер чит илдән, чит җирдән, әмма ул безгә кагылышлы кеше инде. Шуңа күрә менә Илнурны сайладык. Йөзе дә туры килеп тора бит. Теге акча җиттеме дигәннән, татарның бер әйтеме бар бит инде, биргәненә шөкер итәргә кирәк. Биргәненә шөкер итәргә кирәк, Аллага шөкер, бөтенесе дә җитте. Теге төрле үзгәртүләр, ниләр дә булды эш барышында, ләкин бөтенесе дә җитте. Барсына рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки әгәр дә инде менә шундый проектларга, шушындый дастаннарга һәм чыгара торган спектакльләргә без инде акчаны каяндыр теләнеп эзләп йөри торган булса, ул бик дөрес булып бетмәс иде. Ләкин Мәдәният министрлыгыннан да, аннан соң безнең президентыбыз да бик зур игътибар бирәләр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм бер әйтә торган сүз бар инде ул, татарда әйтә торган сүз. Менә нинди генә эшкә алынсаң да, эшли алмаган әйбер юк. Әйберне эшләү өчен нәрсә генә булмасын, аңа өч төрле әйбер кирәк. Беренчесе аңа теләк кирәк, икенчесе вакыт кирәк, өченчесе финанслар кирәк. Шулар өчесе булса, бөтен әйберне эшләргә. Мин монда җегетләргә үземнең дә рәхмәт сүзен әйтәсе килә, чөнки бу күптән безнең көтелгән вакыйга инде, без ашыктырмадык Туфанны да. Чөнки без бу премьера планлаштырган идек былтыр булыр дип, ләкин дә чыннан да зур әсәр, катлаулы, зур эш. Бу спектакльнең нигезендә шуңа күрә менә инде ниһаять көтеп алган вакыйга. Мин уйлавымча, бу безнең өчен бер зур адым булыр дип уйлыйм мин. Театр сәнгатендә дә, тарихыбызда да, тарихыбызны өйрәнү, безнең үзебезнең кем икәнен аңлау буенча да шуңа күрә һичшиксез бу спектакльне карарга кирәк. Аның гомере сәхнәдә озын булыр дип ышанам. Монысы Идегәй буенча түгел, гомумән, Ленар Сәетҗанович, сез менә бу Тинчурин театрында бераз тыныч түгел вакытлар булып алды бит, сез анда труппа белән очрашканнарыгызны да хәтерлим. Сез хәзер бүгенге көннән уж канәгатьме театрның? Сез күзаллаган театр барлыкка килә башладымы? Мин Тинчурин театрына үземдә бер аерым мөнәсәбәт. Чыннан да. Тинчурин театрының ул бик озак еллар күчмә театр дигән төшенчәдән ул аерыламыйча яшәде. Яңа үзенең бинасы булгач та менә үз гомерендә һаман ничектер аңа нинди шундый караш бар иде. Ой, бу күчмә театр инде, ничектер урысча әйткәндә теге несерьезныйрак дип. Тинчурин театры соңгы елларда бик зур үсеш алып китте дип саныйм. Мин үземчә татар кешесе буларак та, мәдәният хезмәткәре буларак та инде чыннан да бик күп спектакльләр, яңа спектакльләр дөнья күрде, репертуар бай. Чын менә татар театры рухы яши безнең Тинчурин театрында бүгенге көндә. Ул мине бик шатландыра. Менә инде элек эшләгән режиссер тарафыннан куелган спектакльләр дә безнең яши, алар сәхнәдә яңа спектакльләр дә бар. Менә Туфан бик уңышлы гына, матур гына эшләп килә. Мин уйлавымча инде коллективта канәгатьтер дип беләм, чөнки артист кешесенә бит инде ул беренчедән сәхнәдә уйнарга кирәк, икенчедән профессионал дәрәҗәсен дә күтәрергә кирәк, яңа төрле ничектер үзенең рольләрен, яңа төрле талантын, яңа төрле ничектер ачып үзенең үсәргә кирәк. Шуңа күрә бөтен шартлар бар Тинчурин театрында. Менә бездә хөкүмәтебез, президентыбыз гел ярдәм итеп тора, инде теләгән проектлар, планнар тормышка аша. Шуңа күрә мин бүгенге көнне Тинчурин театры буенча менә бу иҗади яктан бик канәгать, бик шатланам. Материал яктан да без аларны менә быел алар федераль проектка керде, проект культура буенча, техник җиһазландыру буенча бу беренче тапкыр Татарстанда да, Россиядә дә бары беренче ел менә безнең Тинчурин театры Фәиз Наилович хезмәте без бергә эшне башкарып, менә алар техник яктан да әзрәк алып калырга тиешләр быел. Шуңа күрә эш бара. Мин Тинчурин театрына гомумән үзем бик теләп йөрим. Нинди генә спектакль булмаса, төрле спектакльләр була, төрле жанрда, ну, минемчә, алар бөтенесе дә урынлы, алар булырга тиеш. Һәм дә инде Тинчурин театры коллективына мин уңышлар гына телим. Ленар Сәйҗанович иң күп йөргән мәдәният хезмәткәре. Тинчурин театры. Әйе. Әйе. Бөтен спектакльләрне карап бара. Мин чын күңелдән кызыксынып, бик зур теләк белән киләм Тинчурин театры. Анда ничектер шундый җылы аура бар, менә чыннан да коллективта җитәкчеләр бик матур гына эшлиләр. Аннан соң бу теге җиһазландыру бер яктан быел булырга тиеш. Без уйлыйбыз әле урындыкларны алмаштырырга, аннан соң анда урындыклар бик теге тузды дип әйтик инде, 13 ел безнең теге ремонттан соңга. Аннан соң икенче яктан тагы менә документлар ясалып тора әле, тагы бер капитальный ремонт ясарга. Бина бит тарихи бина, теге 1850 елны салынган бина, вакыт бик күп узды. Аннан соң тагы безнең уйда тора һәм документлар буенча да эш бара, ишек алдында янкорма салу. Ул әз генә бушатыр иде, чөнки безнең артистларыбыз бик күп. Аларга гримеркалар да җитеп бетми. Аннан соң оркестрыбыз бар, бик яхшы эшләп килә торган. Аларга да уңайлыклар кирәк. Шуңа күрә алга таба тагы да яхшырыр дигән өмет бик зур. Рәхмәт, тагын сораулар булса, хөрмәтле коллегалар, рәхмәт. Иҗади планнарын да сөйләгез инде бер килгән килеш, тагын нәрсәдер эшләргә җыенасыз? Беренчедән инде менә мин безнең Идегә чыга, аннары Ашина чыгарга тиеш Ркаил абыйның инде ул февральдә, 18 февральдә Илсур Кысакбаев аны эшли инде. Аннары безнең мартта ике премьера. Беренчесе инде татар теле сәхнә теле дигән әйбер. Ул менә мәктәпләргә барыр өчен, мәктәп укучыларына инде күрсәтер өчен сәхнәдә. Һәм портфельле кияү Нәкый Сәнбәтнең шулай ук теге комедиясе булырга тиеш мартта. Менә хәзерге вакытта теге 1, 2, 3 ай да шундый премьералар көтелә. Аннары безнең Заһидә апаның әйбере чыгарга тиеш. Без бу елны грант откан идек әле бер. Заһидә апа турында эшләргә һәм менә хәзер уйлап йөрибез инде Байбулат Батулланың улы белән эшләп инде бәлки Рабит абыйның Заһидә апа турында бер пьесасы бар, ул да аны эшләр дип сәхнәдә. Менә шундый аның Заһидә апаның шул Кәрим Тинчуринның саклап калды архивларын, документларын, шуңа күрә аңа рәхмәт итеп инде бу ике тамашаны күрсәтергә телибез. Менә ул безнең сезон ахырында булырга тиеш инде. Аннары теге җилкәнсезләрне куярга да өмет бар. Аннары менә бу спектакльгә, спектакльләргә керешәбез инде Идегәйдән соң. Олы буын артистлар. Әйе, олы буын артистларга да хәзер Шамил абый безнең пьеса яза. Аларга да эш булачак. Менә алар хәзер хәзерге вакытта теге әз, без аларны белән әз эшлибез, әмма теге аларга аерым бер зур спектакль, зур пьеса ясыйбыз инде. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса, безнең әле бераз гына вакыт калды. Рәхим итеп. Булмаган очракта 26-27, ялгышмасам, гыйнвар көннәрендә очрашырбыз. Яңадан кабатлау әле Идегәйнең февраль аенда да булачак. Шуңа күрә Тинчурин театрында күрешербез. Февраль аена дип калмагыз, премьерасын карап калыгыз, теге күңелегездә йөртмәгез дип әйтәм, төннәрен яхшырак йокларсыз. Бик зур рәхмәт. Хәерле имин көннәр. Сау булыгыз.